Алтын туп спорт залында футбол турниры үтте. Ул арабыздан киткән райондашыбыз Илмир Вәлимөхәммәтовның якты истәлегенә багышланды. Үлгәннәрнең кабрен, исәннәрнең кадерен бел дигәннәр. Арабыздан вакытсыз китеп барганнарны хөрмәтләп искә алу матур бер гадәт. Менә шушыңа мисал итеп, байлар сабасында яшәп, яшьлегендә урам малайлары белән, соңрак үзләренә бер футбол командасы булдырып, спортның бу төре белән шөгыльләнгән Илмир Вәлимөхәммәтов истәлегенә футбол турниры булып узды. Районыбызның төрле оешмаларында тупланган берничә футбол командасы әлеге турнирга бердәм килде. Аны ачу тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Илмирның бер туган сеңлесе Ландыш Тимергалиева, аның дуслары катнашты. Безнең үскәндә инде менә мондый условиялар булмады, заллар да, туплар да баягыдан таптык. Футбол поясына ясап, үзебезчә турнирlar оештырып, Илмирларда безнең заманда бар урамда уйнау дигән шундый мондый турнирлар юк иде, үзебезчә уйный. Илмирда алар тугай урамы проектлар урамы командасы, әлеге амбарда хәзер спорт комплексларының бассейн урнашканда, алышында уйнап, аннан соң берничә урын турнир узарак. Безнең өчен зур бәйрәм, бу әгәрдә районга беренче командасы килсә, безнең өчен зур бәйрәм инде. Арасында хәерле көн. Әтине хөрмәт итеп, искә алып килгәнегез өчен зур рәхмәт. Әтине бер чакта футбол яраткан, инде бит яшәгән җирдә спорт юлына бастырды. Аерым зур рәхмәт әйтеп китәсем килә. Әтине белән бергә уйнаган футбол командасына, шушы турнирны оештыручыларга бик зур рәхмәт. Бүгенге командаларга матур һәм уңышлы уеннар телим. Командалар берсеннән-берсе көчле, уенчылар җитез. Гомерләрен спортка багышлаганнары да шактый араларында. Шын күңелдән уйнаган уенчыларны күзәтсәң, бигрәк тә күңелле бит ул. Ә монда командаларда уенчылар үз җирлегебез егетләре. Собагаз, Исполком, Старком, Звезда, ветераннар командалары арасында барган ярышларда уеннар гадел булды. 4-нче урында Звезда, 3-нче урында Исполком, 2-нче урында Собагаз, ә 1-нче урында Старком командалары. Илмир Вәлимөхәммәтовтан нәкъ менә Старком командасының бер уенчысы була. Дуслары аны әнә шулай гадел җиңү белән искә алдылар. Әлеге турнирны үткәрүне сеңлесе Ландыш Тимергалиева тулысынча үз өстенә алган, спонсорлар да тапкан. Соңыннан турнирда катнашкан һәр уенчыга истәлекле бүләкләр, медальләр, дипломнар тапшырылды. Киләчәкне күз алдына тотып булдырылган күчмә кубок исә Старком командасында калды.